Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 6 апреле якшәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләр, Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. 2023 елның октябреннән бирле Израильнең Газзада алып баручы геноцид үзенчәлегендәге сугышында гомер үзелүчеләренең саны 50669-га җитте. Шул исәптән Израиль Газзада 17000 баланы үтерде. Моннан тыш Иорданның басып алынган көнчыгыш ярында 1200дән артык кеше сак астына алынды. Коткару төркемнәре табып чыгара алмаган бик күп курбан әле һаман җимерекләр астында һәм юл кырыйларында. Шул ук вакытта Израиль армиясе Газзаның көньягында Морак фронты дип аталган төбәктә һөҗүм башлады. Фәлестин вәкаләтләре бу адымның Израиль басып алуын даими хәлгә әверелдерү һәм Камалыштагы җирлекне бүлү планының бер өлеше булуын белдерә. Рафах белән Хан Юнус шәһәрләрен бер-берсеннән аеручы стратегик коридор булган Морак фронты Израиль алып баручы рәхимсез хәрби хәрәкәтнең ахыргы кайнар ноктасына әверелде. Мьянмада булган җимергеч җир тетрәүдә гомер үзелүчеләренең саны 3000дән артты, йөзләрчә кеше исә югалган санала. Өстәвенә илдә гадәттә бу фасылда була торганнан күбрәк явым төшем көтелә. Бу да эзләү, коткару һәм ярдәм төркемнәренең афәттән зыян күрүчеләргә барып җитү юлында кыенлыклар тудырачак. 28 мартта булган 7,7 балл зурлыгындагы җир тетрәү әлеге Көньяк-Көнчыгыш Азия дәүләтендә ахыргы 100 елда күрелгән иң көчле зилзиләләрнең берсе буларак теркәлде. Ул 28 миллион кеше яшәүче төбәкне селкетеп, биналарны җимерде, торак пунктларны җир белән тигезләде һәм шактый халыкны ач, сусыз һәм түбәсез калдырды. Конго Демократик Җөмһүрияте делегациясе илнең көнчыгышындагы бәрелешләрне туктату максатыннан Катарда М23 фетнәче хәрәкәте әгъзалары белән очрашты. Сүз уңаеннан әлеге төркемне Руанда яклый. М23 фетнәчеләре 2021 елдан бирле Конгоның көнчыгышындагы Төньяк һәм Көньяк Киву төбәкләренең зур өлешен үз контролена алды һәм бу ел башларында көтелмәгән һөҗүм ясап, әлеге җирлекләрнең башкалары Гома һәм Букавуны да кулга төшерде. Бәрелешне тыныч юллар белән төгәлләү максатыннан Дохада яңа сөйләшүләр уздырылуы көтелә. Англия тышкы эшләр министры Дэвид Лемми Израильнең 2 Британияле депутатының илгә керүен тыюын кабул ителмәс дип бәяләде. Тель-Авив исә Англия парламентыннан Израильгә рәсми делегацияның сәфәр ясамавын алга сөрде һәм депутатларның килү максатының Газзадагы вакыйгаларны теркәү булуын әйтте. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Төрки дөньяның уртак әлифбага һәм уртак тарихка ия булуы иң зур өметләребез. Шулай итеп 300 миллион кеше бер үзаңның өлеше, бер үк мирасының вәкиле булачакбыз диде Төркия парламенты спикеры Нуман Куртулмуш Үзбәкстанның Хива шәһәренә сәфәре вакытында. Биредә ул ислам хезмәттәшлеге яшьләр форумында катнашты. Нуман Куртулмуш Төрки дөньяның күтәрелүче йолдызлары яшьләр, уртак мирасыбыз, уртак киләчәгебез темалы конференцияда чыгыш ясады. Спикер Хорезм мәдәниятенең үзәге 3000 еллык тарихка ия Хивәдә яшь буын белән очрашуына сөенүен әйтте. Куртулмуш хәзерге вакытта тарихның әһәмиятле борылыш нокталарының берсе булуына игътибарны җәлеп итте һәм бигрәк тә ахыргы 10 елда дөньядагы вакыйгаларның Төрки дөньяның үсешенә сәбәпче булуын сөйләде. Төрки дөнья Урта Азиядан Анадолуга, аннан Балканнарга һәм Ауропага кадәр сузылучы киң җирлектә дөньяның нәкъ үзәгендә барлык физик, интеллектуаль һәм географик аермаларның баланс ноктасында 300 миллионлык халык саны белән дөньяның күтәрелеп килүче йолдызы. Төрки дөнья көнчыгыш, көнбатыш, төньяк арасындагы барлык киеренкелекләрдән ерак, яңа тынычлык күчәре барлыкка китерә алучы әһәмиятле потенциалга ия дип сөйләде Куртулмуш.
Татарстанда демографик хәл яхшырган. Агымдагы елның гыйнварында республикада халыкның табигый кимүе 1200 кеше тәшкил итә. Бу былтырның шул ук чоры белән чагыштырганда 806 кешегә яки 40%ка кимрәк. Демографик күрсәткечләрнең яхшыруы туучылар санының артуы һәм үлүчеләрнеке кимү белән бәйле. Елның 1 аенда Татарстанда 2800 бала туган. Бу узган елныкыннан 240-ка күбрәк. Үлүчеләр саны исә 565 кешегә кимегән. Элегрәк Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов киңәшмәләрдә еш кына төбәктәге демографик вазгыятьтән канәгать булмавын билгеләп үтә иде. Аның сүзләренчә, бүген кешеләр шәхси мәнфәгатьләрен гаилә төзүдән өстен куя һәм балалар шактый соң туа. Статистикага караганда Татарстанда беренче баласын алып кайтучы хатын-кызларның уртача яше 29. Көндүз йоклау шерем итеп алуны ялкаулык билгесе дип уйлаучылар ялгыша. Ватаным Татарстан газеты сомнолог Кадрия Вәлиеваның бу хактагы фикерләрен язып алган. Аның әйтүенчә, көндүз йоклауның организм өчен файдасы күп. Чама хисен генә унытмаска кирәк. Белгеч көндүз шерем итеп алуны төнге йокыга өстәмә дип саный. Әгәр икесен бергә кушкач, кешегә бер тәүлеккә җитәрлек йокы сәгатьләре җыелса, көндүз шерем итеп алу файдага гына. Әгәр тиешле нормадан артып китсә, көндүз йоклауның организм өчен шифасы юк. Күп санлы тикшерү нәтиҗәләреннән күренгәнчә, көннең икенче яртысында акыл хезмәтенә көче сүрелгән кеше гадәттә 40 минуттан да озаграк шерем итә. Андыйлар депрессиягә бирешергә мөмкин. Галимнәр көндүз 15-20 минут шерем итеп алудан да яхшысы юк дип ышандыра. Фәнни телдә ул Штирлиц йокысы дип йөртелә. Көндүз 15-20 минут ятып торган кеше ныклап йоклап китәргә өлгерми. Аңа уянып көндәлек тормышын дәвам иттерү җиңел була. Кыска вакытлы көндүзге йокыдан соң кешенең игътибарлылыгы 50%-ка, хәрәкәтчәнлеге 16%-ка яхшыра. Моннан тыш, көн уртасында шерем итеп алган кешенең кәефе дә яхшыра, ярышчанлыгы кими, зиһене ачыла. Ә менә профессиональ рәвештә спорт белән шөгыльләнгән, көн саен физик күнегүләр ясаган кешегә 40-50 минут йоклап алу хәерле. Шушы вакыт эчендә мускуллар тулысынча ял итәргә өлгерә. Бу соңгы хәбәрләр иде. Үпкә яман шишенең иртәрәк билгеләү усылуның гади сидек тесты белән мөмкин булуын әйтсәк, сезнең фикерегез нинди булыр? Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, ел саен дөньяда якынча 10 миллион кеше яман шиш авыруыннан үлә. Һәм үпкә яман шише башка рак төрләреннән тагын да күбрәк үлемнәргә сәбәп була. Ел саен якынча 1 миллион 800 мең кеше шушы авырудан үлә. Табиблар хасталарына ярдәм итү өчен бик зур тырышлык куя, ләкин проблема шунда: үпкәдәге яман шиш авыру алга киткәнче иртәнге стадияләрдә һичбер симптомны күрсәтми. Бу этапта дәвалау мөмкинлекләре шикләнгән һәм сәламәтләнү ихтималлары бик түбән була. Бүгенге көндә үпкә яман шише диагнозы куелган кешеләрнең бары тик якынча 10% гына 10 ел һәм оннан да күбрәк вакыт яши ала. Ләкин авыру билгеләрен, симптомнар күренгәнгә кадәр берничә ай, хәтта еллар алдыннан билгеләү юллары бар. Бу язмабызда без Кембридж университеты галимнәре тарафыннан эшләнгән, күп кешенең гомерен коткарырга сәләтле булган яңа тест турында сөйләрбез. Иң башта яман шиш авыруының безнең тәннең ишендә ничек барлыкка килгәнлеген аңларга кирәк. Тәнебездәге бер күзәнәк эшханадагы эшче кебек, һәр көн бер үк эшне башкара, безне сәламәт итеп сакларга тырыша. Ләкин вакыт үткән саен күзәнәкләр картая һәм стресс аркасында какшый. Бу күзәнәкләр үзләрен җайга сала яки апоптоз исемле барыштан процесстан узып үлә. Күзәнәкләр үлгән очракта аларның орнына яңа сәламәт күзәнәкләр барлыкка килә. Ләкин кайчагында зыян күргән күзәнәкләр тулысынча җайга салынмый яисә үлеп бетми. Аларны карт күзәнәкләр дип атыйлар. Алар инде элеккечә эшләмиләр, ләкин яши бирәләр һәм проблемаларга сәбәп булалар. Күп очракларда алар зомби күзәнәкләр дип атала. Бу зомби күзәнәкләр
özlerining elikki funksiyalarini o'tamasalarda zarar keltirlik aktivlik ko'rsatadi. Ular protein, fermentlar ham boshqa molekulalarni chiqaralar, yaqin teridagi salomat to'qimalarni buzalar. Organizmga yordam etu o'rinda bu molekulalar yolqin sonu, to'qimaga zarar keltiru ham yomon shishning o'suvine o'ng'ayli shartlar tug'diradi. Olimlar Әлегә кадәр бу зомби күзәнәкләренең ни өчен үлеп бетмәвен төгән буларак аңламый. Ләкин кечкенә күләмдә булган чакта саклаучы роль башкара алалар. Мәсәлән, яраларның сабылуы вакытында зомби күзәнәкләр шикләүле санда тукыманың торгызылуына булышлык итә ала. Әмма бу зомби күзәнәкләр бары тик яман шиш белән генә бәйле түгел. Bir вакытта йөрәк авырулары һәм Альцгеймер кебек картаюга бәйле башка авырулар белән дә бәйләнешле була. Вакыт үтү белән бу күзәнәкләр күбәйгән саен картлык белән бәйле сәламәтлек начарлануына да тәэсир итәргә мөмкин. Бу рәвешле шушы зомби күзәнәкләр иртәрәк билгеләнә алынган чакта яман шиш тоткарлана алына. 2024 елның декабрь айында Кембридж университеты галимнәре шушы зомби күзәнәкләрне билгеләү өчен укол белән башкарыла алынган сенсор эшләп чыгардылар. Сенсор кан әйләнешенә кереп, бөйләргә барып җитә һәм соңыннан сидек белән чыга. Сенсор зомби күзәнәкләр эшләп чыгарган билгеле бер протеиннарны билгеләгән чакта химик реакцияне башлады. Шуннан соң сенсор сидек эчендә махсус кушылманы барлыкка китерә һәм шушы кушылма көмеш ирмә кулланылып билгәндерергә мөмкин. Көмеш ирмә өстәлгән чакта бу кушылма сидек эчендә күренә башлый. Бу усул элекке фото ачык айту процессына охшаш, ләкин фото сурәт урынына бу тест яман шиш билгеләрен ачып сала. Әгәр сидек эчендә яман шиш белән бәйле кушылма булса, сидектә физики үзгәреш күренә алына. Тикшерүчеләр бу үзгәрү турында тәфсилле мәгълүмат бирмәгән, ләкин, мәсәлән, төстең үзгәрүе моңа керергә мөмкин. Cancer Research UK тарафыннан финансланган бу тикшерү үпкә яман шишен сидек аша иртәрәк билгеләү өчен камилләштерелгән беренче тест булып тора. Тест инвазив түгел һәм арзан. Иң мөһиме бу усул табибләргә дәвалауны иртәрәк башларга мөмкинлек бирә. Кыйбатлы сурәтле усулларыннан аермалы буларак бу тест бирәктә югары рисклы төркемнәргә һәм ресурслары шикләнгән илләргә файдалы була ала. Тикшерүнең төп авторы Кембридж университетыннан доктор Орисис Колорис бу технологияны башка яман шиш төрләрен билгеләү өчен җайлаштыру мөмкинлеге мине бик нык дулкынландыра дип әйтә. Тикшерүчеләр шулай ук бу технологияны күкрәк һәм ашказаны асты бизе яман шишен билгеләү өчен кулланырга планлаштыра. Тышканнар өстендә үткәрелгән беренчел клиник сынаулар уңышлы булган һәм төркем бу тестның эффективлыгын тикшерү өчен хәзер инде кеше өстендә сынап карауга әзерләнә. Һәр ел миллионланган кеше яман шиштән үлгән дөньяда мондый алгарыштар барыбызга да өмет бирә. Әгәр бу тест галимнәр өметләнгәнчә нәтиҗәле булса, хасталарны тагын да уңышлы дәвалау һәм узак гомерле итү мөмкинлеген арттырачак. Әлегә шушылар безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе 3 ашларга кадәр исән имин булыгыз. Бүгенге язмабыз TRT World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең үзгәрүче дөньяда Төркиянең тышкы сәясәте һәм урта көч роле темалы язмасын тәкъдим итәбез.
Biz hozirgi vaqtda global sistemada kuch balanslari tez o'zgargan chorda yashaymiz. Traditsion ittifoqlar qo'qshagan, globallashuv zaiflangan ham davlatlar o'z manfaatlariga negizlanib ish yutgan bu yangi sistemada qo'y bir illar tag'inda aktivroq rol olib, regional ham global darajada yig'intilarini orttirishga tirishadilar. Türkiye'de shunday illar orasida muhim o'ringa ega. Türkiye'nin tashqi siyosati bigrak da so'nggi yillarda yaqin Kunchiqishdan Afrikaga, Balkandan Turkistonga qadar keng geografik maydonda o'z ta'sirini orttirishi odamlari bilan e'tiborni jalb etadi. Türkiye xalqaro siyosatda nindi kuch statusina ega ham tashqi siyosatdagi odamlarini nishik formalashtira. Xalqaro munosabatlar terminologiyasida o'rta kuch tushunchasi zo'r davlatlar bilan kichkina davlatlar orasida qolgan, sheklangan, ammo muhim yig'intiga ega illarni anglatadi. O'rta kuchlar harbiy, iqtisodiy ham diplomatik yoqdan belgili bir salatga ega bo'lib, negizda ko'p yoqli xizmatdoshlikka ustunlik beradilar. Global siyosatda buldirmay qoluv, aradoshi ham xizmatdoshlikka tashviq etuvchi rollar boshqaralar. Bu davlatlar sheklangan shig'anoqlari bilan zo'r kuchlarga qarshi kundashlik etuv o'rnina xalqaro uyushmalar ham diplomatik choralarni aktiv qo'llanib yig'intilarini orttiralar. Türkiye shunday sifatlarga ega bo'lgan, o'zining geografik o'rni, xalqi, iqtisodiy zo'rligi ham harbiy salati bilan xalqaro munosabatlarda ta'sirli o'rta kuch bo'larak ayrilib turadi. Türkiye ayrisha so'nggi 20 yilda iqtisodiy ham harbiy yoqdan jiddiy o'sish ko'rsatdi. Bugun Türkiye yaqincha 900 milliard dollar ko'lamidagi iqtisodi bilan dunyoning eng iri 20 iqtisodi orasida ham NATO ishida eng zo'r ikkinchi harbiy kuch bo'lib turadi. Shulay uning yosh ham dinamik xalqi iqtisodiy ham sotsial potensialini tog'inda orttira. So'nggi vaqtda Türkiye tashqi siyosatida e'tiborni jalb etgan eng muhim shaxslarning birisi hozirgi tashqi ishlar ministri Hakan Fidan. Ул vazifasına kirishgan birinchi kundan Türkiye'ning tashqi siyosat vizionini kengaytib ham global javobliliklarni o'z ustiga olish maqsadi bilan ishlaydi. Hakan Fidan shirinda Türkiye tashqi siyosatida baysiz, ko'p qirli ham aktiv tutish ko'rsatadi. Fidanning tashqi siyosat vizioni 4 tip maqsad tirasida formulasha. Ular regional tinchlikka ham qo'rqinchsizlikka ilish kirituv, tashqi munosabatlarni strukturalashtiruv, iqtisodiy o'sish muhiti bo'ldiruv, global maqsadlarga ilish kirituv. Türkiye bu maqsadlar qisalarında yaqin Kunchiqishdagi berilishlarni shishuvda aktiv rol o'ynaydi. Ukraina-Rossiya sug'ushi kabi global krizislarda aradoshi bo'lib olg'a planga chiqa. Fidan shulay uq global sistemani tog'inda gadil ham keng qilashli etuv uchun tirishlik qo'yib, Türkiyeni xalqaro arenada tog'inda ta'sirli qilirga umtila. Türkiye o'rta kuch bo'larak so'nggi yillarda shaqti ilkada muhim o'ngishlarga erishdi. Bu o'ngishlarning birisi Qora dengiz ochlik koridori kelishuvi edi. Rossiya-Ukraina sug'ushi natijasida dunyoda oziq-tulik eminligi qo'rqinish ostida bo'lganda, Türkiye aradoshi rol boshqarib, ochlik eksportini emin ravishda turmushga oshiruvni ta'min etdi. Bu adım Türkiyening xalqaro tinchlik ham to'g'riliq uchun ahamiyatli kuch bo'lganini ko'rsatdi. Türkiye shulay gumanitar yordam ilkasida da dunyoda lider bo'lib turadi. Ул yaqincha 8 milliard 400 million dollar ko'lamida gumanitar yordam ko'rsatib, dunyoning eng yomart ili saylandi. Türkiye 170 ilga mag'arif, salomatlik saqlov, avul xo'jaligi kabi tarmoqlarda yordam ko'rsatib, yumshoq kuch deb ataluvchi diplomatiya usulida natijali qo'llana. Türkiyening o'rta kuch bo'larak tashqi siyosatda eng ahamiyatli o'zinchaliklaridan birisi ko'p yoqli xizmatdoshlikka zo'r ahamiyat beruvi. Ул НАТО, BMO, Islom xizmatdoshlik uyushmasi, Qora dengiz iqtisodiy xizmatdoshligi, D8, G20 ham Turkiy davlatlar uyushmasi kabi ko'p xalqaro uyushmalarda aktiv rol o'ynab, global darajada o'rtaq problemalarga shishilish izlaydi. Shulay uq Turkiya, AQSh, Rossiya, Xitoy ham Avropa Birligi bilan munosabatlarini balansli ravishda davom ettirib, tashqi siyosatin ko'p yo'nalishda o'stiradi. So'nggi yillarda Afrika, Latin Amerikasi ham Aziya illari bilan da strategik partnyorliklarini kengaytib, global munosabatlar shiltarini nig'ita. Global sistema o'zgarganda o'rta kuchlarning ahamiyati da orta. Zo'r davlatlar o'zaro kundashlik bilan mashg'ul bo'lgan bu chorda Türkiye kabi o'rta kuchlarning tibi ham global problemalarda tog'inda ko'proq rol oluvina mumkinligi tuva.
Türkiye'nin kиләчәктә тышкы сәясәттәге уңышларын дәвам итү өчен үз көчен һәм чыганакларын яхшы идарә итеп, баланслы һәм чынлыкчы стратегиялар алып баруы зарур. Климат кризисы, миграция идарәсе, гуманитар ярдәм һәм технологик хезмәттәшлек кебек өлкәләрдә башка уртак эшләр белән тагын да күбрәк хезмәттәшлек башкарып, Төркия халыкара җәмгыятьтә үз көчен арттыра ала. Нәтиҗә ясап шуны әйтергә кирәк, Төркия уртак көч үзенчәлекләренә ия булган һәм глобаль сәясәттә көннән-көн тагын да актив урын алган ил булып тора. Хакан Фидан чорында алып барылган актив, бәйсез һәм күп яклы тышкы сәясәт юнәлеше Төркиянең халыкара аренада хөрмәт ителә торган актер булуына зур өлеш кертә. Төркия бу яңа дөнья тәртибендә стратегик мөмкинлекләрен дөрес бәяләп, чыганакларын нәтиҗәле кулланып, региональ һәм глобаль тынычлыкка тагын да күбрәк өлеш кертәчәк дип әйтергә мөмкин. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең "Үзгәрүче дөньяда Төркиянең тышкы сәясәте һәм урта көч роле" темалы язмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedai Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun tatar tilindəgi tapşırıları şuşunun bilən axırına yaxınlaşdı. Әлегә biz sizin bilən sağ bulaşabız, efirdə kiləsi şiraşularga qədər isən imin bulğuz.